Габдулла Тукай, милли моңлар. Ишеттем мин кичә, берәү җырлый. Чын безнеңчә матур, милли көй. Башка килә уйлар, төрле-төрле, әллә инде зырлы, моңлы көй. Эзлеп кенә әйтеп бирә, татар күңел ниләр сизгәнең. Мескен булып торган 300 елда, тагдир безнең ничек изгәнең. Күпме михәт чиккән безнең халык, күпме күз яшьләре түгелгән. Милли хисләр белән йолкынланып, сызылып чыга күңленнән. Хәйран булып җырны тыңлап тордым, ташлап түбән дөнья уйларын. Күз алдыма күргән төсле булдым Болгар һәм Агыйдел буйларын. Түзәлмәдем, бардым җырлаучыга, дидем: «Кәрдәш, бу көй нинди көй?» Җавабында милләттәшем миңа: «Бу көй була», диде Әллүки.